Келіп жеттілер. Келіп жеттілер, ниһаят, Болгар радиосы милли музыкаль премиясын тапшыру тантанасы турында сөйләшәбез һәм көн сайын диярлек кунакларда кабул итәбез. Без Соңайдан бізде де бар. алдагы чыгышта әйтеп үткән идек, алар парлап киләчәкләр, җырлы, матур гаилә дидек һәм алар килеп җиттеләр елмаешып. Рәхмәт бик зур килгәннәре өчен. Хәерле иртә. Бездә кунакта Алсу һәм Азат Фазлыевлар. Хәерле иртәләр барчагызга да. Болгар радиосы тыңлаучыларга сезгә хәерле иртә. Рәхмәт, Азат. Иртә белән шулай торып, килеп, матур итеп һәр кешенең кайфын күтәргәнегез өчен. Барабыз әле, Азат, Алсу, без узган чыгышларның берсендә булай дип сөйләшкән идек. Каникуллар башланды бит инде. Хәзер күпчелек әти-әниләр балалары каникулда булганлыктан аларны дәвәниләренә, әби-бабайларына кунак калып кайтып куялар да, үзләре егет белән кыз кебек рәхәтләнеп ял итәләр дигән идек. Кинога баралар. Сездә бу хәл ничегрәк? Без картайдык инде. Yok, әтіге балаларға Егет кебек ер олмый хәзер. балаларға ярамаған ризыкларын ашыйсызмы? Балалар үйде шақта. Yok, bu чипсыларын ашамағысы өзге шықпына қазір. Алсуның алай миңа күрсәтеп ашаганы юк. Үзеңне кайда бер ашап кайта бугай дигән. Юк, инде без беренчедән безнең Әби үзе китте. әби үзе китте каникулга. Булмады Ялга инде. санаторийга китте. Шуңа күрә балалар өйдә. Безнең өйдә генә ял итәләр. Без инде теге тәмле ризыкларга килгәндә без анда ягъни бик сирәк кенә рөхсәт итәргә тырышабыз. Балаларны бик сирәк кенә инде. Үзебез дә ашамыйбыз. Айга бер кайда бер генә. Айга бер булса әле. 2 2 айга бер булса инде.